Сәхнартынан күзәтеп торам да, достар, бик шәп, дәртле бейһегез. Афарин! Безнең финалистларда һезде бейтергәдер. Был бәйгесебез Уралар ягынан килгән. Әйттем хуй, безнең конкурсантларның яртыһы Уралар ягыннан. Беренче турга килгәндә ул я хәрби кеше, я йырсы булам дигәйне. Күз алдына килтерәһеңме? Безнең конкурсантларның 99% ярсы булам ти. Әйәттә генә, Кыскаһы, достар, каршы алыгыз. Һезнең алдыгызда Баймак районы данлыклы Буранбай авылынан Илсаф Ишбирдин. Сәлам, Илсаф! Сәлам.